Бисмилла. 587 хәдис Ан Аби Хурайрата марфуган. Абу Хурайра пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итә: "Иннама масалул мухаҗири иля сала, камасалил лази юхдил бадана." Чынлыкта намазга беренчеләрдән, ягъни җәмәгать намазына бара, мәчет турында бара. Намазга беренчеләрдән булып килүче кеше Аллаһ ризалыгы өчен дөяне корбан чалган кешегә тиң. Аллаһ ризалыгы өчен дөяне корбан чалган кешегә тиң. Дөя инде зур хайван, иң зур корбан чалынучы, чалынучы хайваннарның иң зурысы. Суммәлләзи галя исрихи кәлләзи юхдил бакара. Ә инде аннан соң килгәне, ягъни инде икенчеләрдән булып аннан соң килгәне, ул инде Аллаһ ризалыгы өчен сыерны корбанга китергән кешегә тиң. Суммәлләзи галя исрихи кәлләзи юхдил кәбш. Ә инде аннан соң килгәне, ул да булса сарык. Аннан соң килгәне, ул да булса сарыкны корбанга э, Аллаһ ризалыгы өчен сарыкны корбанга китергән кешегә тиң. Суммәлләзи галя исрихи кәлләзи юхдил дәҗҗаҗ. Аннан соң килгәне тавыкны корбанга китергән кешегә тиң. Суммәлләзи галя исрихи кәлләзи юхдил бәйда. Ә инде аннан соң килгәнне, ул да булса инде тавык йомыркасын корбанга китергән, Аллаһ ризалыгы өчен биргән кешегә тиң. Шуңа күрә бу мәш, э, бу хәдистә ул да булса инде намазга, җәмәгать намазына иртәрәк килүнең фазыйләте. Шуңа күрә ничек иртәрәк киләсең, димәк, шуның кадәр әҗер савап күбрәк. Ничек намазга беренчеләрдән булып иртәрәк киләсең, шуның кадәр э, шуның кадәр әҗер савабы күбрәк була. Аллаһу алем.